Сожиде по Опас районы кызы. Боланлы улына ул 1976 елда килен булып төшә. Кул эшләре белән яшь чакта шөгыльләнергә вакыт та, мөмкинлек тә булмады ди. Шигәргә өйрәнгәннә 1 ел гына әле. Тукай районының Колмый авылында яшәүче рәссам Хәния Гәрәева килгәч, Сожиде па ул үткәргән мастер-классларда катнаша. Шушы вакыт эчендә аның кул эшләре камилләшеп, бүген күз явын алырлык өлгеләргә үрелгән. Biz эшләдек, совхозда эшләдек, мәктәптә дә, өйдә дә эшләдек. Мына Хәния килгән иде шигә өйрәтергә дип. Шуннан соң шигәргә кушты. Бер кулъяулык булса да шигез инде дигәчтән, кулъяулык шигә башлаган идем. Шигә белмим инде. Шуннан соң Нижнекамскида апа яши бит минем. Шуннан сорап, ничек дип әйтәм, ничек шигәләр аны өйрәтәлем әйтәм. Дип шуннан сорадым да, ул шуннан телефоннан менә шушлай дип өйрәтеп, шуннан шигеп киткәнем, действительно килеп чыкты. Тегүче һөнәренә ия Сожиде апаның хезмәт юлы Оргсинтез заводында химик лаборант булып башлана. Мөсим якларына килен булып төшкәч, башта хуҗалыкта сәркәтип, аннары балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Шигүләр күреп кызыкса да, тотып эшләргә батырлыгы җитми. Конкурска ат шиккәнем татар аты. Менә быелгы конкурска 2 ат шиктем. Ул атларны, рәсемнәрне башта кәгазьгә ясыйм да, бер генә җиргә ясамыйсың бит инде. Пример 4 нигә ясыйсың икән 4 урынга. Башта шуның рәсемен ясыйм да, кисәм. Аннан соң шул бер төсле булсын дип, шуларны ручка белән кырлап чыгам да, ортасын былай күз караш белән генә ясыйм инде. Рәсемгә мин бик оста үзем. Шулай ясап шигәм. Шигү борынгы халык сәнгате, бүгендә әлеге эш белән шөгыльләнүчеләр булуы һәр җирлек өчен сөенештер. Аллы-гөлле җепләр белән мендәр тышлыкларына, сөлге тастымалларга, кулъяулыкларга, карават япмаларына, яулыкларга, пәрдәләргә матур сурәтләр төшерүче Сожиде апа һәр бизәгенә күңел җылысында сала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.